Татарстан Республикасы Милли музейі Татар күн мозаикасы серләрен аша. Бизәкле Татар күне һөнәрчелек, традицияләр, сәнгать дип исемләнгән күргәзмә дәвам итә. Аның кысаларында теманы тагын да тирәнрәк аша торган чаралар уза. Тулырак алдагы язмада. Татар күн мозаикасы серләре белән танышу, күннән бизәк ясауның төп ысуллары, бизәкләрне кушу өчен файдаланыла торган инструментлар. Буларның барысы белән дә һәркем күн мозаикасы күргәзмәсендә якыннан таныша ала. Күргәзмә кысаларында лекциялар үткәрүдә каралган. Шуларның берсе бизәкле Татар күне гасырлар мирасы һәм заманча милли бренд. Лекцияны Татарстан Республикасы Милли музей генераль директоры урынбасары Лилия Саттарова укыды. Лектор чыгышын музей тупланмалары фондларыннан өстәмә материаллар белән тулыландырып, орнамент декоры ысуллары, һөнәрчелек традициялары турында сөйләде. Сөйләшү барышында бизәкле Татар күненең хәзерге вакытта үсеше, аның ничек милли брендка әверелүе турында да сүз алып барылды. Күргәзмәбез милли сәнгатебезне күрсәтә, пропагандалый. Biz bu сәнгатебезне бик яратабыз, бик зур коллекция тупладык. Коллекциябыз милли сәнгатебез белән бәйле. Күн мозаика, безнең каюлы күн дигән сәнгатебез бик мәшһүр булган заманында. Хәзердә аны мәшһүр итәргә бик күп хезмәт итәбез. Күргәзмәгә килүчеләр фэшн исемендәге Казан сәнгать училищесы мөгаллиме Екатерина Куратова мастер-классында һөнәрнең үзенчәлекләренә төшенә ала. Мастер-класста катнашучылар саны чикле, 10-нан артык кеше булмаска тиеш. Шуңа күрә катнашу өчен алдан язылу мөһим. Меня пригласили показывать мастер-класс. Мине мастер-класс үткәрергә чакырдылар. Бу бик мавыктыргыч һәм кызыклы процесс. Хәзер күн мозаикасы белән бик күп кеше кызыксына. Ул бөтен җирдә популяр һәм бу хакта күпләр белә. Күргәзмәдә Татарстан Республикасының танылган рәссамнарының бик күп эшләре тәкъдим ителгән. Һәм миңа калса, Татарстан Республикасы моның белән горурланырга тиеш. Мастер-класста булган һәрбер кеше канәгать калды. Мастер-класста Казан җыю төрләре, аның өчен нинди җепләр куллануы, Татар күн мозаикасы өслегендә ничек итеп тылсымлы бизәкләр барлыкка килүе ачыкланды. Әлеге күргәзмә белән 1 октябрьгә кадәр сокланырга мөмкин. Алия Галиуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.